Сикелтеле тормыш юллары күпләрне хәмергә үрелдерә. Олысы да эше, кешесе дә, ират та эше, хатын кызда. Күпләр хәмер куллангач проблемалар онытылыр дип уйлый. Тик проблема бер каяда китми. Бары тик хәмер кулланганда гына ул вакытлыча онытылып тора. Хәмер кулланучыларның яше җирлегебездә яшәрә бара. Спиртлы эчемлекләр кулланып, руль артына утыручылар арасында яшьләрнең күбрәк булуы сагайта. Эшкән килеш руль бәйдер әйткәннәрнең саны быел 79-га җитте. Бу былтырган шартларында күбрәк. Булар белән көрәшү чара төрле рейдлар үткәрәбез. Адылда участковыйлар белән дә, Адылдагы сотрудниклар белән төрле рейдлар үткәрәбез. Иртәнгә ташабыз 6-дан 8-га хәтле, кичәгә 8-дән 12-га хәтле. Эшләр эләгеп торалар. Алар арасында хатын-кызлар да эләгә. Ансаяныш. На каком основании вы меня снимаете? На суд. На суд? Да. Ну это как бы не основание меня снимать. Как бы разрешение надо, нет? Нет. Это суд Нет. когда? Суд, да, на суд можно, да. Это приобщаешься так же, как регистратор. Или понятых. Регистратор вот, он Да, как бы да. вас снимать на данный момент, да? Скажите, пожалуйста. Или две понятые, или видео. Мусказдан. Bir 146 мында Смертельный доза. бөлесем Ярай, тапыр ладно. нейинде бұл. Менә күзалларында койларга бәрелгән. Ачтыгын. Тапкыр машина шавыштымай тохатлы кулланга жогый. Хәмер кулланучылар үзләренең тормыш сазлыгына көннән-көн ныграк кирип батуын аңламый күрәсең. Хәлнең ни дәрәҗәдә катлаулы булуына инану өчен әллә кая барып та торасы юк. ДАИ инспекторлары теркәгән видеоязмаларда алкоголь кулланучыларның теле-телгә бәйләнмәве ачык күренә. Эләгүчеләр күпчелек ял көннәрендә эләгәләр, кичке якта төнлә 12-дән соң эләгәләр һәм дүшәмбе көнне иртәнге якта 6-да эләгәләр. Эшкә барганда остаточно эләгәләр, но аларның күпче гайда остаточно алмый инде. Банисар күткәрәбез, протоколлар төзибез. Много перетапты. Ой, блин, до хрена, наверное. Знаешь, больше. Ну, до хрена, не до хрена, но... Вот смотрите, на этой мушке мы поставили прибор, сертификат прошел, на год дается, сертификат до 19-18 июня, еще месяца, да? Вот сейчас будет это вот шкала, до конца надо будет, вот здесь шкала. Да ну нахрен, не может быть такого. Өтігінен бар ма кету? 0,195 мг на литр бұл. 5 тапыр, 6 тапыр артығырақ нормадан біздің. Месяца хадр, бедный прибор на согласие машты, месяца запах около изо рта кегенга хам, резкий дня краски кожи покров искал, что месяца направил на метасвестение. Хорошо? Мында. Нинди генә бәйрәм булмасын да инспекторлары еш кына ямьсез күренешкә юлыга. Руль артындагылар еш кына спиртлы эчемлекләр кулланып күңел ачып йөри. Бик кызганыч һәм куркыныч күренеш бу. Аз гына күләмдә кулланылган алкоголь да организмны агуларга, зиһенне томаларга сәләтле. До конца өргә кирәк промилле итәргә. Узак итеп әйдә. Булды. 1,094 промиль. Кеше алкоголь белән никадәр иртәрәк танышса, аңа шуның кадәр тизрәк бәйле була. Алкогольгә бәйлелек ул авыру, мондый кешене дәваларга кирәк. Котмыш алганда без сине тоттык, син тутамадың киттең. Менә без сине күп тоттык, утырттык, шуның өчен сиңа протокол төзим. Управлял автомобилем с явными признаками алкогольного опьянения, запах алкоголя изо рта, нарушение речи, резкая измена краски кожи покров лица. Утрали! Приоритет етмеймін, отказ да бермеймін. Потому что Ниваның артынан шығып, мен видеофиксациям бар. Нарушение керектәге көнсез сиңа. Бәйтие! Утырт икән, нигә атып утырмай? Протокол төзеп берәткән буласың. Машина йөртү таныклыгыннан колак кагып, кабаттан ишеп руль артына утыручыларның үз тормышлары, киләчәкләре турында уйламавы бик кызганыч. Ондыйлар упкын читендә йөри. Ишүнең сәбәпләрен күпләр тормыш авырлыкларына бәйли. Булган мәсьәләне хәл итәргә аларның күрәсең түземлеге җитми. Борынгылар белмәй әйтмәгән, эчкән ир хәмер түгел, якыннарының күз яшен эчә.
Рәхәтне хәмердән түгел, тормыш кыйммәтләреннән эзләсәгез иде. Акылдан яздырып, тормышын тоздырып китүче көчкә ия хәмерне кулланучылар сезгә үрнәк түгел, сабак булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.